Biz millet jığınında bir zor beyramga jıyıldık. Hem mine ikinci beyramında bizden milletperver Rüstem Efendi'nin doğan günü. Rüstem Efendi bir zor işler başkara. Biz onun bilen tanışığa bir şad bulduk. Ötken yılının dekabr ayında biz Başkırstan Tatarların Başkırstanda jıyıp bütün icadı içtimai uyuşmalarının yetekçileri, ağzaların jıyıp Яңа ел кичәсен, каршылау кичәсен үткәрдек, оештырдык. Анда 110 татар җыелды. Менә шушы матди якны инде Рөстәм әфәнде үзенең өстенә алып, безне булай әйткәндә шу зур, безгә бик зур бәйрәм ясады. Гомумән Рөстәм әфәнденең аның максаты бөтен татарларны бергә бер йодрыкка туплау бит инде. Ул татарны берләштерү ул эт йоныннан йомгак ясаган кебек авыр, бөтен укмаштырып булмаган кебек авыр. Менә бу инде шуларны башкарырга тырыша. Ә бит һәрбер менә шушы татарны берләштерер өчен аны бик күп чаралар үткәрергә кирәк бит. Чараларны аны акчасыз үткәреп булмый. Аңа матди чыганаксыз урыны кирәк, барысы да кирәк. Барысы да акчага терәлә. Менә шундый вакытта безнең Рөстәм әфәнде шушы ярдәм кулын сузучыларның берсе ул. Ул безгә Нур театрына матди ярдәм күрсәтте. Шуннан соң бик күп татарларга безнең Өмет, Кызыл таң гәзитләрен елга яздырырга акча белән ярдәм итте. Шуннан соң безнең быел Башкортстанда халык шагыйре Марат Каримовның 90 яшы тулды. Шуңа без инде Нур театрында үткәрәбез дигән идек, аның иҗат кичәсен зурлап. Менә бу коронавирус зәхмәте килеп чыгу белән безнең планнар җимерелде. Шикәрәмә килде. Шуңа инде без аның үзе башкаруында үзенең шигырьләрен уку дисксын чыгарырга менә әле ай ярымнан чыгачак ул. Аны яздырдык, аның шигырьләре язылган җырларны шунда бирәчәкбез инде. Менә шундый зур-зур эшләргә Рөстәм әфәнде инде безгә ярдәм кулы сузды. Без аңа бик тә рәхмәтле. Менә инде бүген бик күп кенә фикерләр яңгырады. Татар милләтен саклау буенча бик күп тәкъдимнәр булды. Минем дә бер тәкъдимем бар, шундый фикер. Безгә менә бу димчелек институтын торгызырга кирәк. Без димчелек. Чөнки менә бу катнашчылыклар ул безнең милләт файдасына түгел. Катнашчылык булдым, ул татарны бетерә. Шуның өчен татар кызын татар егетенә бирергә кирәк. Татар егетенә татар кызына өйләнергә шартлар тудырырга кирәк. Шуңа аларны таныштырып, аларны ярәштерергә кирәк. Шулай булганда гына без берникадәр әле саклана алабыз. Менә бу бик тә мөһим нәрсә. Бүгенге көндә сез Башкортстаннан килгән кеше, мин үзем дә бер кияүе Башкортстан якларында бик күп безнең татарларыбыз хәтерләшкән. Кәефләре ничек татар халкының Башкортстан җирлегендә? Без әле менә тауны саклап алып калдык. Коштау дигән ул безнең өчен шатлык. Чөнки Ходай Тәгалә тудырган нәрсәне, нигъмәтне, байлыкны, матурлыкны җибәрү ул булай әйткәндә килешми. Ул матур эш түгел, ул табигатькә каршы урысча әйтмәштә преступление инде ул табигатькә каршы килеп ярамый. Чөнки аны ул зур гынах менә шуны хәзер бит теге акча артыннан куалар. Киләчәгебезгә, балаларыбызга без ул нәрсә, шундый нәрсә бар иде дип сөйләп утырырбыз менә. Аны бит күрсәтергә кирәк, шул нәрсә белән горурланырга кирәк. Ул бит андый нәрсәләр булай әйткәндә җир йөзендә берничә генә. Шуның өчен менә бу анда ул Ишембай районы, Башкорт районы булса да, безнең татар районнарында күп барлар, руслардан да катнаштылар. Менә ул булай әйткәндә менә шушы сода ширкәтенең чиновниклары өчен бик көтелмәгән хәл булды ул. Менә шушы халыкның бердәмлеген күрү аларны куркытты һәм алар чигенделәр. Иншалла файдасы тисен. Файдасы тисен. Менә шушы ул безнең халыкны, безнең теге кешеләрне берләштерергә булай әйткәндә шу бәла булай әйткәндә ярдәм итте. Әле
Ötken günlerde yine bizim Kazan, başkalarımız Kazan'da büyük matör heykel açıldı. Bu hiç şolay yok. Tataristan'ın hem Başkırıstan'ın prezidentleri uğrunda yukarı derecede aralaşu birbirimizni hürmet etü degan so'zlar. Ko'pdan kerak narsalar da so'ng biz bir narsalar so'nglab kela so'nglab qilib bizlarni tushunamiz. So'ng bo'lsa davom etsin, davomli bo'lsin. Vaqtindaroq ishlab qolsam, ko'proq yoshlar, ko'proq ishonib, ko'proq qolaq ham Şolay. bunda narsadir, nimdir hislar, boshqa turli hislar uyandırmak mumkin. Aldanığa aytgan so'zlar. Mana qatnashchilik haqlari degandan mening o'zimni shaxsan endi mening ikki tug'an abim 2 yıl endi vafot bo'lganda Krasnoyarskda xizmat etdi. Ham shunda bir rus millatidan bo'lgan Sara apaga endi uylendi endi. Elbette motor yaşadılar, 4 balası buldu. 7 yaş yaşadılar. Balaları barsı da bilim, zor bilimler alıp, zor onlarda şeyler. Ama bir abim indi bir 10-15 yıl kalarak şul hatlı bile özünün milletine milletin sağınıp, yoksanıp, jirsinip yaşadı. Özün doğan jirin. Ol endi bulay etkende Sarıga sabıştı. Menaga geldi tatar jırlары jiberip, kitaplar jiberip, bulay etkende ana dertlendirip yaşatıp qaradım. Ama ol baribir mena şoşu moңсулуктан оңайсызланды, сагыштан булай эткенде Sarıga sabıştı. Şuның өчен менә ул бит яшьлектә ул нәрсәләр башка килмәде, яшьлек белән өйләнәсең, turmuş kurasın, ol sonradan sen asılına koytasın. Şunun için bile qatnashchilik haqlar bulduru. Benim hatanım Başkırıstan'ın Buray rayonundan. Bizim bir hamdı Keşkelev. Riyad Haris degan bizganda. Harisovlar mening bir yigiti bizde garmon yasay. Garmonlar yasay. Hatanımның әтисінің інісі әлі Magadan'dan, әлі qoyan armiyada xizmat etgan vaqtda granitsada shundan jahannam ortidan Urus Nadejda apani olib qaytdi. Necha yil yashadılar mikan? Mana bugungi kunda ikkisi de apa vafot shirildottirib, rahatlantirib tatarcha siylasha. Müslümanlık kabul etkendir. Müslüman ziratına gömüldü. Demek kişinin köngülünde özünün turmuş iptaşının dinin, halkın hürmet etü degen aybir bit. Mene hadigine avul kişisi nindi mene şu hanımga nişik motor bulup ko'rsatgan Tatar Başkırt birligen halkın. Mene majara qayda. Şuna göre Bigzur rahmet sizge alalap kelüğünüz için isen sağ motor jırlar icad edip dururuz. Halkımız jırlap dursun, küylep dursun, şıraşılar bulup dursun. İsenlik, sağlık dileyimiz, icadınız soğunmasın, sürülmesin. Rahatlıkta yaşayın. Amin. Rüstem Efendi'ye uzak ömürler, şulay bizni şaplandırıp yaşasın. Birge bulayıp, birden bulayıp.